Төмәндә бик яратып без балык бәлеш пешерәбез. Хәзер мин сезгә аның ничек пешерәсен күрсәтәм. Моның өчен безгә тышлыгы өчен кирәк 10 эретелгән май или маргарин, süt, 100 грамм су, 2 йомыртка, чупра һәм туз. Ә эшлеге өчен кирәк бер зур балык, балык аталамаксын. 2 суган, туз, порос. Иң беренче камырны әзерләйбез, 30-40 минутка күптерергә утсабыз. Камырыбыз күтәрелгәнчә балыкны сөяктән айырабыз. Жиңелрәк эрегән балык булса. Менә без балыгыбызны тиз тарттык, инде суган турайбыз. Инде астын майланган табага салабыз. Хәзер инде буны өстен яябыз. Әзер бәлешнең өстен инде йомыртка белән сөртәбез. Шулай моторрак була. Хәзер инде бәлешебез булды. Без аны 20 минут торгызабыз. Соң 1 сәгать 20 минутка мичкә тыгабыз. Балык бәлешебез әзер. Инде исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын. Бәхетле булыгыз.